Атаклы биючі опера һәм балет театры солисты Ридар Садыковка әгәрдә исән булса гыйнвар айында 85 яшь толыр иде. 20 ел эшләү дәверендә театр сәхнәсендә артист 40-тан артык классик һәм милли образлар тудырган. Һәр рольне үз йөрәге аша уздырып, бөтен күңелен биреп башкарган биюче турында коллегабыз Кадрия Мирсияпова әзерләгән язмада. Ридар Садыков Татар опера һәм балет театрына узган гасырның 50 еллары ахырында 1956 елда килә. Ул вакытта коллектив Мәскәүдә иҗат отчетына әзерләнә. 19 яшьлек артистка Фәрит Яруллинның Шүрәле балетында былтыр партиясын тапшыралар. Театрга яңа килеп, шунда ук төп партияны башкару бәхете сирәк артистларга елмая иде. Ридар Садыковның иҗат эшчәнлеге менә шулай бәхетле башланып китә. Якты, үзенчәлекле образлар тудыра. Ә былтыр һәм Шүрәле образлары талантлы артист язмышы аша уза. Ул еллардагы балет һәм театр тәнкыйтьчеләре ул үзе турында бию шагыйре буларак киң иҗат диапазоны белән белдерде. Бу аның уңышы һәм бәхете иде дип язалар. Ә театрга шундый артистлар кирәк. Ридар үзен бию стихиясендә иркен хис итә. Ул актерлык осталыгына, якты образлар тудыруга ирешә. Он был органичен везде. Он, по-моему, жил как танцевал и танцевал как жил. Ул бар җирдә дә үзен бер бөтен итеп күрсәтте. Бию аша яшәүен дәлилләде. Уңай яктан да, тискәре яктан да аермалыклар булмады. Барысы да үз урынында иде. Үз героеның холкын ачык, күләмле итеп, искиткеч оста техника белән күрсәтә белү Ридар Садыковның актерлык асылы шунда иде. Вот этого вот природного, а самое главное природного, чтобы искать именно то, что нужно. Аның сәхнәдә биюе табигыйлыгы белән аерылып торды. Гел үзләнүдә булды. Образ ул эзләнү белән тасвирлана торган нәрсә. Моны күңел биреп башкарырга кирәк. Бу һөнәр буенча гына түгел, ә тормыштагы барлык күренешләр белән дә кызыксыну. Ридарның соңгы биюләренең берсе Безе Щедринның Кармен сюиты балетында Хозе партиясы. Классик пландагы биючегә заманча хореография җиңел бирелмәде. Әмма күп сәгатьлек репетициялар, Безенең йөрәге аша үткәргән таныш музыка үз нәтиҗәләрен биргән. Как в Пергюнте. Спектакль, например, у нас, это сложно сказать. Пергюнт слишком произведение такое, что его балетом и особенно вот языком драм-балета. Шулай ук Пергюнт балетын драма балеты үрнәгендә бирүе кыен. Анда фәлсәфә тирән. Мин олы яшьтә әсәрне укыгач кына Ривдарның Пергюнт булуына төшендем. Ул әсәрне башкарганда да үзе булып кала белде. Кырлай фильмында Ридар Садыков Шүрәле ролендә төшкән. Ә без фильм башында ук Фәрит Яруллин музыкасы, былтыр һәм Шүрәленең партияләре талантлы артист язмышы аша үтте дидек. Ридар Садыков безнең республикада гына түгел, Советлар Союзында да танылган талантлы балет артисты иде. Мин Ридар Садыков белән аның төп ролен карадым Шүрәле балетында. Шуннан соң таныштым. Аны тәбрикләргә барып сәхнәгә кергәч. Шунда таныштык та, миңа насип булгандыр инде ул миңа үзенең шул вакытны чиканкасын бүләк итте. Ул чиканкасы шуңа күрә менә әйтәсе килә иде. Ул таныклы балет артисты гына түгел, ул рәссамчы да дисәң булар иде. Бик матур чиканкалары бар аның эшләгән. Ул үзенчә талантлы балет артисты, интеллигент кеше иде. Музыка белгече шикелле бик күп музыканы белә иде. Шуңа күрә мин музыкант булгач, аның белән музыка турында бик күп сөйләшә идек. Менә миңа биргән бүләк иткән чиканкасы, карап мин аны хәзергә кадәр исемә төшереп, аның бүләген карап исемә төшә. Дорогой Альберт, от всей души
Мы тебя поздравляем с днем твоего рождения, желаем огромного счастья, успехов в учебе. Пусть этот скромный подарок будет нашим, напоминает о нашей дружбе. Ревдар Садыков турында ул барынан да элек актер. Ул тере кеше. Аның пластикасы һәр вакыт төрлечә. Музыкадан һәм образның асылынан чыгып, ул һәр вакыт төрлечә бии дип яздылар. И Ревдар был свободен как никогда. И в словах, и в поступках, и в танце. Ревдар һәр кайда сүз белән дә, гамәлләре белән дә, биюләре белән дә ирекле иде. Хәзердә Ревдар кебек биюче юк. Бу хакта күпләр хәтерли. Вакыт бара. Ревдар турында тамашачыларда, интернетта истәлекләр югалмасын иде. Зур сәнгатьне, мәдәниятны онытырга беркайчан да ярамый. А в искусстве и в культуре нельзя забывать. Ревдар Садыков Россияның от казанган, Татарстанның халык артисты, ә иң мөһиме ул улы җанлы артист иде. Без туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле матур көн теләп дәвам итәбез.